Bir tekst topib oldim әлі. Туған турасында. Әйтеп қарайым әлі. Кем язған білмейм. Хәтерлисеңме, туған? Біз икәү тормыш буйлап. Атлый бардык җилгә каршы, якты максатлар уйлап. Килде читләр, бүтәннәр. Үсте кәгазь читәннәр. Онытылды биргән сүзләр, биек тауга менгәндә. Ни булды соң, туганнар? Нигә күпте бураннар? Басылды юллар күңелдән, күңелгә сузылганнар. Ни булды соң, дусларым? Нигә безнең йортларны урап алды биек койма, сүнде яшьлек утлары? Озак бардык, арыдык, бик күп хисләр корыды. Дөрләп янган яшь йөрәктән калды үпкә корымы. Һәм пышылдата читләр. Һәм пышылдады читләр. Син хәзер инде бүтән, оныт ул жүләр ирекне, син кандалаларда күптән. Хәтерлисеңме, туган? Мин мәңге оныта алмам. Синнән башка бу тормышта мин бәхетле була алмам. Мәгънәле. Кемгә барып җитәдер инде, белмим.